Узган чыгарылышта без сезнең белән тән тиресенең үзенчәлекләре турында сөйләшә башлаган идек. Кешенең тиресе башкарган күп санлы һәм төрле функцияләр тагын да кызыклырак һәм шаккаткыч. Күз алдына гына китергез әле. Кешенең тире өстендә 1 квадрат сантиметрда гадәттә 115 меңнән алып 30 миллионга кадәр микроблар була. Әмма сәламәт тире алар өчен үтеп булмаслык. Куба торган катламнар белән бактериялар һәм төрле матдәләр дә бетә. Моннан тыш тире майы һәм тир кешенең тән тиресе өстендә микроблар өчен уңайсыз булган әче мөхит тудыра. Тән тиресе организмы шактый дәрәҗәдә радиациядән саклый. Инфракызыл нурлар тулысынча диярлек, ә ультражамахы өлешчә генә эпидермис тарафыннан тоткарлана. Тиредә шулай ук меланин да бар. Ул кешене артык ультражамаха нурланыштан саклый. Моннан тыш тире тәннең ичке органнары өчен яклау булып тора. Безнең тиребез резин боҗраларны хәтерләтә һәм сугуларны юта. Әгәр бу амортизатор бәрелү сугуларны йомшарта торган булмаса, без төрле физик күнегүләрне ичке органнарга зыян китермичә эшли алмас идек. Тән тиресе су балансы бозылмауга саклагыч булып тора. Аның тышкы катламы су үткәрми. Тиредән башка организмны күз алдына да китереп булмый. Чөнки организмда су тормас иде. Тиредә углеводлар, майлар, витаминнар, оксамнар һәм тузлар алмашы бара. Бу катлаулы процесс һәм шуның нәтиҗәсендә организм үзенә кирәкле туклыклы матдәләр ала. Матдәләр алмашы буенча тән тиресе бераз гына бавырдан калыша, ә тире асты катламы туклыклы матдәләрне саклауга бик бай. Кирәк вакытта организм әлеге матдәләрне сарыф итә. Тире аша тән белән әйләнә тирәлек арасында газлар алмашы бара. Бу үзенчәлек үпкәләр ярдәмендә сулау кебек бик мөһим. Тире тәнгә даими температураны сакларга ярдәм итә. Бу бик кирәкле һәм катлаулы мәсьәлә. Әгәр дә безнең температура озак вакыт дәвамында 2-3 градуска күтәрелсә, кеше үләргә дә мөмкин. Безнең тәндәге төп җылылык чыганагы ичке органнар эшчәнлеге. Алардан җылылык кан тамырлары буйлап тарала һәм бөтен тәнгә тигез бүленә. Ләкин бу таркалуның шактый акрын юлы. Бу перспирация, ягъни тир бүленеп чыгу дип атала торган суыту усулы ярдәмендә килеп чыга. Кеше туры басып йөрү һәм сөйләү сәләтенә ия булган кебек, һәр беребез кешеләр өчен уникаль булган 2-3 миллион тир бизенә ия. Безнең катлаулы суыту системасы эволюция белән аңлатып булмый торган приматлар һәм кешеләр арасында күп кенә аермаларның берсе. Кешенең тәнендә кичкенә тир безләре бар һәм аларның гомуми саны 2 миллионнан артык. Алар тәннең өслегенә организмны суыта торган суны чыгаралар. Тир безләре кичкенә көпшәләрдән тора. Аларны төп өлеше дермада тирәндә урнашкан. Бу көпшәләр тире өслегенә кадәр югарыга таба баралар. Тәннең өстендә кызыл төстәге тишекләр. Берәр прибордан башка көч хәл белән генә аера ала торган тишекләр кала. Интенсив хәрәкәт процессында организм тарафыннан җылылык эшләп чыгару арта һәм ул вакытта тир безләре тир бүленүне тизләтә. Бу шулай ук әйләнә тирә мөхитнең температурасы шактый югары вакытта күзәтелә. Тир бүленеп чыгу тизлеге парга әйләнү тизлегеннән артырга да мөмкин. Һәм шуннан соң тир тамчы рәвешендә җыелачак. Тышкы температура күтәрелгәндә кан тамырлары киңәя башлый, ә кан йөреше киресенчә көчәя. Шул ук вакытта тир бүленү арта һәм артык җылыдан кутулу процессы тизләнә башлый. Тән кояш нурларын юта, сөяк өчен кирәкле булган D витамины эшләп чыгарыла, күз алдына гына китерегез әле. Тән эшчәнлеге булмаса һәм D витамины җитештерелмәсә, безнең сөякләр үсеп җиткәнче үк таркалырлар иде түгелме? Әгәр дә кеше ябыккан икән, тиребез кысылырга һәм шулай ук 200 килограммлы иратка яраклашып сузылырга да мөмкин. Ул көненә йөзләрчә тапкыр тартылу һәм кире үз урынына кайту сәләтенә ия. Безгә салкын булганда тәннәребездәге кан тамырлары кысыла башлый, җылылыкны саклыйлар.
Коз тиресе жылырак һава чокырлары ясап, тиредә төкчәләр күтәрелү юлы белән жылылык югалтуны киметә. Калтырау жылылык җитештерүне арттыра. Әйтерсең дә миллиардлаган кичкенә жылылык лампочкалары кушыла башлый. Яраланганнан соң кан агуын киметү өчен кайчан һәм кайсы тамырларны кысырга икәнен тән күзәнәкләре беләләр. Тиренең төсе һәм структурасы кешенең ичке сәламәтлеген чагылдыра. Кан агу нәтиҗәсендә кызыл кан күзәнәкләре санының кимүен тире буенча да билгеләргә мөмкин. Ул кеше агарына башлый, ә тире төсенең саргылтка әверелә. Бу бавыр авыруын күрсәтә, һәм башка шундый билгеләр дә бар. Тиренең иң мөһим бурычларыннан берсе ул кешегә сизү хисен тәэмин итү. Ул баш миенә нерв импульсларын җибәрә торган рецепторларга бәйле. Бу махсус нервлар ярдәмендә тормышка ашырыла. Кеше эпидермис өслегенә кагылса да, тою тире эчендәге рецепторлар белән теркәлә һәм баш миенә тапшырыла бара. Тире төрле тоемлауга ия. Ырынуга, авыртуга, басымга, сузылуга һәм температурага бәйле. Тиренең квадрат сантиметрына уртача 5000-гә якын сиземләү, 200 авырту, 12 салкынга бәйле рецептор, басымга реакцияле 2, ә җылылыкка бәйле 25 рецептор туры килә. Хайран, шулай бит. Тиредәге нерв рецепторы тигез бүленмәгән. Ырынуга иң сизгер зоналар булып, бармак очларындагы тире, аннары борын очы һәм уч уртасы тора. Шулай итеп тире гаять катлаулы рецептор кырларыннан тора. Миллионлаган сизгер нерв очлары баш мие белән даими рәвештә аралаша.